Флюорография үпкә авыруларын вакытында ачыкларга мөмкинлек бирә. Табиблар елга бер тапкыр флюорография тикшерү узарга кирәклеген искәртә. Туберкулез, үпкә һәм сулыш юлларындагы яман чирләр нигездә флюорография нәтиҗәсендә ачыклана. Флюорография профилактик чара булып шуклана. 15 яшьтән үтә башлыйлар. Балалар көненә төрлечә була инде. Менә кичә 68 кеше булган. Флюорографияны үтәргә кирәк. Елга 12 айга бер тапкыр. Үзебез өчен кирәк. Былтыр җирлегебездә 10,188 кеше флюорография узган. Аның нәтиҗәләре буенча 375 кеше өстәмә тикшерүгә җибәрелгән һәм 3 кешедә туберкулез ачыкланган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча 9 кешегә яман чир диагнозы куелган. Флюорография үпкә авыруларын ачыкларга ярдәм итә. Беренче чиратта туберкулез, онкология. Флюорографиядан соң башта шик булса инде, башта рентген бездә үтәлер. Аннары инде дальше врач ничекнитә компьютерный томография. Врач кайда җибәрә инде. 15 яшьтән узган һәркемнең ел саен флюорография үтүе мәҗбүри. Бигрәк тә риск төркеменә керүчеләр бу процедурадан читтә калырга тиеш түгел ди табиблар. Йөкле хатын-кызларга флюорография үткәрелми. Флюорографиядан кала үпкәләрне компьютер томографиясе һәм магнит резонанс томографиясе ярдәмендә дә тикшерергә була. Бүгенге көндә ремонт бару сәбәпле флюорография кабинеты 24 декабрьгә кадәр эшләмәячәк. Рентген кабинетының эш графигында үзгәрешләр юк дип хәбәр итәләр район үзәк хастаханәсеннән. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.